Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбыр темалар турында. Бер нинди чикләүләр дә гамәлдән чыкмаячак. Коронавирус белән авыручылар саны кимүгә карамастан йомшартулар булмаячак. Комплекслар үзгәрәчәк. Шулда безнең Ишегалда республика программасы кысаларында эшләр башланып китте. Үз белемеңне тикшер. Шулда тоталь диктант яздылар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 34 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 13 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19868 очрагы билгеле. Аларның 16973 терелгән, 42се узган тәүлектә. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны бераз кимү күзәтелүгә карамастан, әлеге чикләүләрне гамәлдән чыгару турында сүз була алмый. Бу турыда Татарстан хөкүмәте йортында киңәшмәдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әйтте. Көнгә коронавирус йоктыруның 32-36 очрагы теркәлә. Эпидемиягә каршы барлык таләпләр дә кала, бернинди йомшарту юк. Зур предприятиеләрдә йомшаклык бар. Марина Александровна, бернинди йомшарту юк, беркемгә дә, диде республика җитәкчесе Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшинага мөрәҗәгать итеп, шулай ук президент коронавирус инфекциясына каршы прививка темасында кузгатты. Комплекслар үзгәрәчәк. Яр Чаллыда безнең Ишегалда республика программасы кысаларында эшләр башланып китте. Юллар, җәяүлеләр зонасы, ял итү урыннары яңартылачак. 2021 елда президент программасына республикада барлыгы 1074 Ишегалда кергән. 27 комплекста эш инде кайный. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 27 комплекста 14 меңгә якын кеше яши, шуларның 3 меңе 27-дә 14 йортында. Автозавод районы башлыгы Венер Харисов сүзләре буенча, бу шәһәрдәге иң зур ишегалларның берсе. Территориядә җәмәгать транспорты өчен 3 тукталыш урнашкан. Төзекләндерү эшләренә керешкәнче проект турында микрорайонда яшәүчеләр белән фикер алыштылар. Приняли решение, что здесь будет расширение дороги до нормативного состояния, до 6 метров будет расширена проезжая часть. Вы видите, тротуары обновляются. Үзгәрешләр спорт объектларына да кагылачак. Территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе ярдәме белән 27-дә 14 йорты территориясендә яңартылган спорт майданчыгы барлыкка киләчәк. Ул 3 миллион сум грант тоткан. В этот двор войдет малой архитектурной формы и большое поле футбольное, баскетбольное, теннисное. В общем, мы на все виды уже заказ сделали. 2021 елда республика программасына барлыгы 88 чолы Ишегалда кергән. Аларның һәр кайсысында төзелеш эшләре башланырга 3 көн кала. Төзекләндерүнең йомгаклау схемасы белән объект паспорты урнаштырылачак. Якын көннәрдә шәһәрнең иске өлешендә дә эшләр башланып китәчәк. Төзекләндерү эшләре беренче чиратта ГЭС бистәсенең 3-нче комплексында старт алачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда кытыру авыру аркасында карантин кертелде. Тиешле документны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов имзалады. Гидростроитель бер бакчачылык ширкәтендә кытыру авыруы белән зарарланган эт табылган. Хәзерге вакытта Комсомол районында ярминкәләр үткәрү, йорт хайваннарын сату һәм аларны территориядан читкә чыгару тыела. Үзеңне һәм хайваныңны куркыныч җирдән ничек сакларга? Хәбәрчебез материалында. Бу найды хаскалар тукымлы эткә 3,5 яшь. Шәһәрдәшебез еш кына үзе белән авылга этен алып кайта. Шуңа күрә ел саен кытыру авыруыннан прививка ясый. Бу этне куркыныч җирдән саклауның бердән-бер усулы ди Чаллыда. Этләрне бик яратабыз. Һәр елны вакцина ясыйбыз бешенстводан. Без кайтабыз авылга. Анда тышканнар тоталар, ашыйлар, шуңар ясыйбыз. Кытыру чире куркыныч авыру һәм әлегә аннан дарулар юк. Вакытында медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итү, яраны эшкәртү һәм профилактик прививкалар турында унытмау мөһим ди табиблар. Долгое время симптомов абсолютно никаких не бывает. Затем уже, когда идет прогрессирование заболевания, там уже идет именно нарушение психики, галлюцинация. Люди становятся очень агрессивными. Особенно для них характерно это различные фобии. Начинается паралич мышц гортани и глотки с последующими судорогами. И
В последующем это тоже приводит к параличу сердечной и дыхательной мускулатуры и остановке сердца и дыхания. Хайванның кытыруы белән ширләвен нигездә баш мин тикшергәндә лабораториядә гына аңларга була. Нәкъ шундый тикшерүләрдән соң гидростроитель бер бакчачылык ширкәтендә кытыру авыруы ачыкланган. 22 көнне аның хуҗалары Тукай ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать иткәннәр, аларның этләре үлгән дип инде. Алар башта уйладылар, ул этне отравиться иткән дип. Тукай ветеринария лабораториясе тикшергәннән соң ул этте таптылар 5-нче дигән чир. Ул территориядәге этләрне, хайваннарны чыгарга ярамый, аларга анда безнең төрле выставкалар оештырырга ярамый, хайваннарны сатарга ярамый, шундый игълан ителгән менә бүгенге көндә. Хәзерге вакытта шәһәрнең дәүләт ветеринария клиникасында хайваннарны кытыру авыруыннан каршы күпләп вакцинацияләү башланды. Һәр шимбә 1 июньгә кадәр алдан язылмыйча үз хайваннарыгызга бушлай прививка ясатырга була. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолыда тоталь диктант яздылар. Бүтін дөнья белем бирү акциясе шәһәрнең 15 майданчыгында узды. Быел тоталь диктант 18-нче тапкыр уздырылды һәм дөньяның 59 илен берләштерде. Толырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. IT-парк аудиториясында 30-га якын кеше. Аларның күбесе диктантны беренче тапкыр гына язмый. Күпләр өчен бу традицияга әйләнгән. Быел тоталь диктант реаль вакыт рәвешендә узды. 2020 елда пандемия аркасында белемнәрне онлайн форматта гына тикшергә мөмкин иде. Для меня это уже добрая традиция. Я принимаю участие в тотальном диктанте, наверное, раз в 5-й примерно, плюс-минус. Поэтому, как только узнаю, что проводится тотальный диктант, выбираю площадку, одну из площадок, которые предоставляются в городе, и прихожу. Понятно, что оценки у меня там не 5, но чтобы поддерживать знание русского языка, чтобы выйти из какой-то повседневности, вот этого круговорота, работа, дом, чтобы как-то что-то новое. Тоталь диктант өчен язучы Дмитрий Глуховский әсәреннән үзек сайланган иде. Башта катнашучыларга аның тексты буенча төшерелгән кыска метражлы вәгъдә фильмен күрсәттеләр. Видео кешенең тормыш кыйммәтләре, билгеләнешләре турында сөйли. Я в этом году первый раз участвую. Автора знаю, готовилась, онлайн-школу проходила. В этом году выбрали Дмитрия Глуховского. Текст, конечно, я не знаю. В этом году текст для диктанта написал сценарист и писатель Дмитрий Глуховский. И особенность этого года в том, что также для диктанта был снят целый фильм. Республикада бүтін дөнья белем бирү акциясын уздыру өчен 400-дән артык майданчык ачылды. Нәтиҗәләр белән 15 апрельдә тоталь диктант проектының рәсми сайтында танышырга мөмкин булачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. 14 апрель ураза айының 2-нче көне сәхәр 1 сәгать 58 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сәгать 34 минутта башлана. Җәннәт эр-район дигән бер ишек бар. Кыямәт көнендә бу ишектән бар тик ураза тотучылар гына керәчәк. Аннан ураза тотучылардан башка берәү дә керә алмаячак дилә хәдистә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Балет Москвы «Щелкунчик», 15 апреля. Концертный зал Сары Садыковой. Экомаркет – основа здоровья. Продукты для повышения иммунитета и снижения веса. Полезные перекусы, обеды, кондитерские изделия без сахара, постные изделия. Натуральная алтайская косметика. Торговый центр «Октябрьская», 1-й этаж. Магазин «Основа здоровья».